Озын гомерле әби-бабайлар авылның горурлыгы, яшь буын өчен батырлык һәм сабырлык килгесе. Өлкәннәребезнең гомер юлы сикәлтәләрсез җиңел генә үтмәгән. Бөек ватан сугышы китергән авырлыклар, якыннарын югалту ачысы. Аттай җигелеп эшләү булар барысы да 80 яшьләрен тутырган милләттәшләребезнең башыннан үткән сынаулар. Бүген үзенең олы юбилеен, 80 яшь тулу көнен Алиева авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Хамзина София Киям кызы каршылый. Аны онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан Хамзиннар, Рәхимовлар, Юмакуловлар, Губановлар, Насыровлар, Юниевлар, Тимаевлар һәм Еникеевлар гаиләләре ихластан котлыйлар. Якыныбыз Алиева авылында 1940 елның 5 августында Киям Бахитулы һәм Мәшәй Илҗиддин кызының гаиләсендә көтеп алынган бала булып дөньяга килә. Матур бала чагын билгеле булганча, аның яшьтәшләренең сыман ук әше бөек ватан сугышы өзә. Аш килеш, бик иртә алар олыгайып, бар авыр эшләрне дә өлкәннәр белән бер тигез килеш башкаралар. 19 яшендә ул кадерле тормыш иптәше Мизбах Хусейнович Хамзинны очратып матур гаилә кора. Татулыкта уллары Махмуд, кызлары Сафура, Кадрия һәм Фатыйма туалар. Бар балалары да бик акыллы, тәртипле булып үсәләр һәм булачак җан юлдашларында туган авылларыннан очраталар. Бүгенге көндә София Киямовнаның 7 оныгы Юсуп, Дания, Радик, Гөлия, Галия, Алсу һәм Динара, 11 оныкчасы Мәрьям, Айдар, Зухра, Адам, Ясмина, Румил, Амира, Наил, Айша, Илгам һәм Аминасы иң олы байлыгы булып торалар. Газизыбыз килене Латифә белән бергә яшәп, бүгенге көндә бала оныкларын каршылап, озатып, бик матур картлык кичерә. Газизыбыз безнең, кадерле кешебез, сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Гомереңдә нинди генә эшләр башкарырга туры килмәгән сиңа. Һәр эштә дә намуслы хезмәтең, тырышлыгың белән ихтирам яулагансың. Синең яшьлек елларың авыр сугыш еллары чорына туры килгән. Син тормышыңның барлык авырлыкларын күрсәң дә сынмагансың да, сыгылмагансың да. Әтиебез белән без 4 баланы тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына озаттыгыз. Син гади һәм матур яшәдең. Синең тормыш һәм хезмәт юлың күпләр өчен сокланырлык. Кадерле без, сиңа саулык, сәламәтлек, бәхетле картлык телибез. Әле күп еллар бәхетле әни, яраткан әби булып, тормышыбыз терәге, таянышы булып, озак еллар бергә яшәргә язсын иде. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Сиңа булган теләк рәхмәтләрне бездән әни кабул ит әле. Озак еллар безне сөендереп гомер йомгагыңны сүт әле. Төрле чакны күргәнсеңдер әни. Йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып озак яшә безнең арада. Әни безгә балаларының игелеген күреп, йортыбызның җылысын саклап, безгә бик кирәк булып, Аллаһы Тәгалә биргән гомерне матур итеп яшәргә язсын. Без бәхетле бүген, бик бәхетле. Әниебез бар, үрнәк алырлык. Ялгыз яшәүләре җиңел түгел. Бирсен Раббым көч һәм сабырлык. Куанычлар гына алып килсен. 80 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Хөрмәтле София Киямовна, олы юбилеегыз мөбарәк булсын. 100 яшьлек тантанагызны да саулыкка төренеп, аек акыл, тулы иман белән каршыларга язсын.